Актаныш районы авыллары мәчетләренең 34 имамына шәһадәтнамәләр тапшырылды. Әлеге шатлыклы вакыйга Рабигуль авал аеның 5-нче көненә туры килде. Тулырак киләсе язмада. Мәхәллә имамнары авыл халкының рухи таянышы. Гаиләдә бала туса да, яшь парлар кавышса да, якыннары вафат булса да, олысы кешесе имамга мөрәҗәгать итә. Ләкин авыл имамы хәйрәттән үрнәк. Аның бакчасы да, аның йорты да, аның тырышы хәяты да, аның эшендә булган гаиләсе дә, балалары да, оныклары да бөтен кешенең күз алдында. Бөтен кеше тикшерә, бөтен кеше сөйләргә мөмкин, бөтен кеше бармак белән тотырга мөмкин. ولكن الحمد لله رسول صلى الله عليه وسلم يقول قرآن hazretlerimiz Allah tebareke ve teala razı olsun. Şundan da avullarda en görkem, huluqlu, en hürmetli, muhterem zotlar. Men buna bir orturusuz aytım. Özüm avul başkanı bo'lib ishlaganimda hazretlerinin avulda nendey hürmetli kishilar ekanini. İmamlar җыелышы Актаныш районы имам мөхтәсибе Рустам хәзрәт Мортазинның Коръән укуы белән башланып китте. Актаныш районында 54 мәхәллә эшли, шуларның 44-те рәсми теркәлгән. Дини нәзарәт ярдәме белән калганнары да рәсмиләштерелә. Рустам хәзрәт нәзарәтнең быелгы катлаулы чорда ярдәме зур булуын билгеләп үтте. Бүгенге көндә Аллаһның рәхмәте белән 54 мәчетебез бар. Һәм инде аның бүгенге көндә инде 44-те теркәлгән. Әле безнең тагын теркәлү теләсе кечкенә авылда инде мәчетләребезнең инде теркәлү теләсе бар. Һәм инде бүген менә безнең бүгенге көндә 34 имамыбыз катнаша. Рамазан айында волонтерлар ярдәмендә мохтаҗларга ифтар ашлары әзерләп таратылды. Җәен Аллаһ йортларында намазлар укылды. Балалар өчен дини лагерьлар эшләде. Хәзер исә саклану чаралары яңа көчәйтелде. Көньяк төбәге казые Аксубай районы мөхтәсибе Рабил хәзрәт Зөфәров имамнарга уңышлар теләп, шәһадәтнамәләр, Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллинның бүләге Коръән китабын тапшырды. Рустам хәзрәт Мортазин да җирлектә фидакар хезмәт куйган аксакалларга рәхмәт хат әзерләгән иде. Иң олы бүләкнең берсе Татарстан дини нәзарәтенең бердәмлек медаленә районның имам мөхтәсибе Рустам хәзрәт Мортазин үзе лаек булды. Милләт ара һәм дин ара дуслыкны ныгытудагы хезмәте өчен шушы медаль белән Ләис хәзрәт Галләмов та бүләкләнде. Фарис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Актаныш районы мәгълүмат үзәге.